Хәерле көн, исәмесез хөрмәтле коллегалар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә сәләт аланнары яңалыкларына багышланган матбугат конференциясе. Бездә кунакта Тимур Сулейманов, Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары, Айгөл Габдрахманова, Сәләт яшьләр үзәге директоры һәм Миләүшә Сираҗиева, Сәләт клубы президенты, Сәләт Ярчаллы, Сәләт Акбуры җәйге профильле сменалары директоры. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Һәм инде иң беренче менә безнең кунакларыбыз презентация әзерләп килгәннәр. Ләкин презентация алдыннан менә шу быел Сәләтле җәйдә безне ни көтә? Шул хакта Айгөл беренче булып сез сүз әйтсәгез иде. Хәерле көн, барчагызга да бик зур рәхмәт монда җыелып килгәнегез өчен һәм безнең турында һәр даим сөйләп торганыгыз өчен чынлап та сезсез дөнья күләм сәләт турында сөйләү авыррак булыр иде. Һәм быел безне бик кызыклы һәм бик кызу җәй көтә. Җәй дигәндә без аны ел дәвамында көтәбез һәм ел дәвамында җәй форматында яшибез диярлек тә була. Чөнки аланнарны әзерләү ул 1 айлык һәм хәтта 2 айлык кына процесс түгел, аңа без ел дәвамында әзерләнәбез һәм шушы процесс турында булган планнарыбыз турында бүген сезгә сөйләп китәргә планнарыбыз бар. Рамиль, если можно, презентацию, пожалуйста. Планса 2009 елда Сәләт ул 25 мең катнашучыны дәвамында эшләүче йолдызлы аланы, ул Лаеш районында урнашкан. Быел безнең 23 алан планлаштырыла. Аланнарга килгәндә ул үз эченә 2800 сәлкәят һәм Сәләт Ярчаллы һәм шулай ук безнең якын тирә күрше регионнарда, Башкортстанда, Самарда һәм тел белеменә, лингвистикага багышланган Сәләт тел, олимпиадникларны барлаучы алан Сәләт Раушан, медиа юнәлешенә юнәлдерелгән алан Сәләт Гайрат һәм шәхси үсеш һәм иҗатка багышланган Сәләт Шәхес аланы. Чаллыда әйтеп узганча Ярчаллы аланы һәм Сәләт Рухият аланы булачак. Шулай ук Спас районында Булгар туган тел аланы узачак июньдә. Фансарда 6 смена быел көтелә, Олимп сменасы быел ул яңа форматта. Узган елны без 5-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка булган балаларны берләштерсәк, быел инде 2-нче сыйныфтан алып 6-нчы сыйныфка булган балаларны олимпиадаларга әзерлибез. Осталар бистәсе, Сәләт Биләр каласы, Сәләт Санак, Сәләт Акбуры һәм Сәләт Имәнкәй аланы. Шулай ук безнең Байлар Сабасы, Азнакай аланнары, Иске Казан аланы һәм менә әйтеп узганча Сәләт Тулпар Башкортстанда, Сәләт Самара һәм Сәләт Батыр Чувашиядә. Аланнарга эләгер өчен безнең махсус сайт бар, портфолио сызык-сәләт.ру сайты. Анда кереп һәрбер баланың үз сәхифәсен булдырырга кирәк, ягъни профилен. Аннары инде Сәләт эчендә гомумән тормышта булган ирешкән уңышларын беркетәләр һәм инде үзләренә ошаган аланы сайлыйлар, гаризаны җибәрәләр һәм кабул ителде дигән тамганы көтеп торалар. Шулай ук аланнардан кала безнең әлбәттә бу елны президентыбыз ярдәме белән оештырылган Сәләт Биләр форумы көтелә. Ул быел 26-нчы җәй, быел безнең форумнар вакытында 15 меңнән артык катнашучы булачак. Без 550 әйдәман махсус әзерлибез, аның турында соңрак Миләүшә әйтеп узар. Шулай ук остазлар һәм безнең укытучылар катнаша шушы форумнарда. Форумнарның тематикаларына килгәндә ул 6 смена форматында узачак. Soft Skills Биләр форум, Arts Биләр форум, Сәләт Биләр форум, Традицион форум, IT Биләр форум, Leaders Биләр форум һәм университет таланты белән берлектә МШТ Биләр форум узачак. Һәм менә инде барыгызны көтеп калабыз безнең җәйге аланнарда, безнең форумнарда. Килегез, катнашыгыз, кушылыгыз һәм шулай ук сезне укучы безнең укучыларга мөрәҗәгать итәбез. Шул рәхмәт. Рәхмәт. Инде әгәр дә журналистларның сораулары бар икән, сорауларга да күчсәк була. Әгәр дә сез сорауларыгызны әле әзерләп бетермәгән булсагыз, минем сорауларым бар. Тимур, сорау сезгә. Менә Сәләт һәм Сәл кешеләр ничек үзгәрә? Сез бит инде беренче аланнарыннан диярлек беләсез бу Сәләтне. Ничек үзгәрә менә сезнең карашка нинди тенденциялар барлыкка килә? Чөнки шушы Сәләттән чыгып кына да нинди Сәләт ул мөмкинлекләр мөхите, әмма шул мөмкинлекләрне
куллана белергә кирәк, аның турында белергә кирәк, ишетергә кирәк. Һәм әлбәттә менә сезнең белән бергә без менә сәләт турында республикада гына түгел, башка төбәкләрдә яшәүче балаларга, әти-әниләргә бик мөһим, минемчә, мәгълүматны җиткерә алабыз. Сәләт ул аерым бер хәрәкәт, дөнья, күренеш, һәм ул үзгәрә, үзе дә, чөнки без хәзер вакытта 21-нче гасырда яшәп, үзебез дә тоябыз, ничек технологияләр елдан ел үзгәрә тора, һәм сәләт тә менә шулай, минемчә, менә вакыт белән бергә алга таба атлый. Без күрәбез презентацияләрдән дә, шул вакытта портфолио системасы да, кичә генә безнең зур министрлыкның бөтен Россия күләм конференция башланды, җәйгә багышланган конференция, һәм анда министрыбыз Дамир Илдусович Фаттахов шундый зур игълан ясады. Безнең системада булган 4 лагерь электрон форматка күчә, бар халыкара система, букинг дигән система, һәм менә аланнар эчендә менә шундый системага без безнең республикада булган аланнарны күчерә башладык, һәм прототип әзер. Менә сәләт турында әйтәбез икән, сәләт ялгышмасам инде соңгы 5 ел дәвамында инде портфолио, электрон система аша портфолиоларны туплый, һәм бу шулай безнең өчен, министрлык өчен шундый әйбәт мисал булып торды, һәм аны үрнәк итеп алдык яңа системаны булдырганда. Сәләт үзгәрә идарә итү мәсьәләләрендә дә, чөнки команда зурая, әлбәттә, берәйбер ул елга бер аланны оештыру, 10-15 проектны алып бару. Хәзер вакытта ел дәвамында 250-дән артык чара үтә, 50-дән артык проект, 23 алан. Әлбәттә, ул аның өчен команда булырга тиеш, һәм идарә итү командасы ул бик каты үзгәрде, һәм әлбәттә үсте, һәм заманча технологияләр, тенденцияләрне кулланып, ул менә шундый ел дәвамында эшли торган профессионаллар командасы әйтеп була. Шул ук әйдәманнарны әзерләү әйтик. 550 әйдәман әзерләргә кирәк җәйге аланнар өчен. Әлбәттә, 550 кешене әйдәманны әзерләр өчен кирәк аларны башта туплап, укытып, шуларның иң-иңнәрен сайлап, менә шул вакытта гына алар балалар белән эшли ала. Һәм нәрсә белән без канәгать, ул әлбәттә шул әйдәманнарны алсак, аларның 80-90% алар кичәге сәлкешләр. Димәк, инде яңа буын әйдәманнары, яңа буын сәлкешләре, алар кичәге сәлкешләр әйдәманнары булып килә, кичәге сәлкешләрнең балалары туып, алар балалары белән бергә яңа тулкын сәлкешләр итеп аларны китерә, һәм алар әлбәттә инде икенче төрле, алар өчен сәләт ул лагерь гына түгел, әйтик бәләкәч аланын алсак, анда 3-4 яшьлек балалар. Алар өчен сәләт ул бик алан да түгел, проект та түгел, бик табигый нәрсә. Чөнки алар аның белән инде үсәләр балачактан, һәм әти-әниләренә карап, сәләткә барасым килә дип эшләргәме, сәлкеш булыпмы, менә бу. Һәм әлбәттә, менә шундый сәлкешләр килгәндә, алар башкача сәләтне дә тоя, әмма гомумән сөйләгәндә, әлбәттә, балаларда алар үзгәрә, һәм алар өчен форматлар да, чаралар да үзгәрергә тиеш, һәм менә форумнарны алсак, әйтик, без күрәбез, ничек сәләт форумы, биләр форумы ул үсә бара, һәм 200, иң башында 200 генә бала катнашты шул форумда, һәм бу гади шундый бер чатырлы алан булды. Хәзер инде 15 меңгә якын кеше катнаша. Димәк, анда 30-дан артык мәйданчык бер юлы эшләп тора. Анда без әлбәттә чакырабыз көчле экспертларны, остазларны.
Икенче үзенчәлек. Ул әлбәттә бер аланны оештыру һәм бөтен республикадан әйтик 60, 100, 200 баланы сайлап алу. Бу бер. Әлбәттә шул вакытта конкурс 30-дан 50-дән артык бер урынга кеше булыр иде. Хәзер вакытта әмма дә ләкин сәләтле балалар әлбәттә 200-дән күбрәк. Алар бик күп. Безнең уйлавыбызча һәм министрлыкның менә шул сорауга мөнәсәбәте ул һәрбер бала сәләтле. Безнең төп максат ул менә шул һәр баланың сәләтен табу, ачу һәм үстерү мөмкинлеген булдыру. Һәм Аллага шөкер бүген хөкүмәттән сәләткә карата зур ярдәмебез бар, президентыбыздан зур ярдәм бар. Һәм менә сәләт форумына килеп, балалар башта сәләт белән таныша, анда остазлар белән аралашып, аларның анда хәтта татар булмаган балалар анда бик күп, чөнки татар телен белү критерие юк кергәндә. Әмма дә ләкин татар теленә карата мөнәсәбәте критерие бар. Әгәр дә татар телен белергә телисең икән, әмма дә ләкин әлегә белмисең, син форумга без сине чакырабыз, син катнаша аласың. Әмма дә ләкин бар шул вакытта сәләт раушан аланы әйтик. Анда 200 кеше, 200 бала гына керә ала. Һәм анда татар теле белү дәрәҗәсе аерым критерий булып тора. Анда зур конкурс. Кайбер аланнарга 10 кешедән артык бер урынга 10 кешедән артык конкурс бар. Димәк, анда әлбәттә керү бик авыр. Димәк, нәрсә куандыра? Ул менә шул хәзер вакытта сәләттә бар төрле проектлар һәм күп кенә балалар өчен, хәтта әлегә бәлки зур казанышларга әле ия булмаган балалар да сәләткә эләгеп, анда үзләре өчен ниндидер кызыксыну, төрле юнәлешкә кызыксынуны таба алалар, уяна торалар да. Һәм татар теленә иң мөһиме ул әлбәттә татар телле мөхит. Җырлар татарча, әйдәманнар теге бала аңламаса да, алар аның белән башта татарча сөйләшә башлый, теге аңламагач не понимаю дип әйтә. Шул вакытта ике телгә күчә. Не понимаешь, аңламыйсыңмы? Ул әйтә, не понимаю. Аңламыйсың. Ул теге кабатларга тели һәм кабатла башлый, һәм менә шундый форматта аны аңламыйсың икән, димәк син юк катнаша алмыйсың, әнә тегендә утырып тор дигән сүз түгел. Юк, алар аны тарталар һәм шулай ук бер мөхиттә булып, аның менә телгә карата, тарихка карата, татар мәдәниятына карата әлбәттә менә шундый кызыксыну хисләре уяна. Димәк, менә вакыт үзгәрә, сәләт тә үсә бара. Сәркешләр дә, яңа буын сәркешләр килеп, әлбәттә без дә үзгәрәбез минемчә, һәм ул әйбәттер дип уйлыйм. Рәхмәт. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы, коллегалар? Әгәр булмаса, менә Әйдәманнар мәктәбе турында Миләүшәдән сорыйсы килә, чөнки без бит инде балаларыбызны җибәрәбез һәм безгә әлбәттә Әйдәманнарның нинди булуы мөһим. Әйдәманнар ничек әзерләнә сәләткә? Хәерле көннәр барыгызга да. Әлбәттә инде әйдәманнардан тыш сәләтне күрүе менә мөмкин түгел. Һәм быел инде безнең 550 әйдәман әзерләнде. Беренчедән алар барысы да йөриләр ел дәвамында дәресләргә. Алар уза безнең сәләт йортында. Һәм анда алар өчен лекциялар форматында төрле менә аларга эшләрендә кирәк булган яклардан сораулар күтәрелә. Һәм шул сораулар, төрле ситуациялар шишелә. Аннары инде яңа елдан соң гыйнварда һәм менә апрельдә күптән түгел генә узды безнең күчмә мәктәпләр. Һәм инде әзерләнде безнең әйдәманнар җәйге аланнарга гына түгел, шулай ук форумнарга. Һәм инде темаларга күчсәк, нәрсәләрне өйрәнәләр алар, нинди сораулар күтәрелә. Ул әлбәттә балаларның психологик үзенчәлекләре име. Шулай ук ул ничек менә балалар белән уйнау юллары менә суллары, төрле уеннар уйнап, төрле педагогик ситуацияларны шишеп,
Әлбәттә, бергәләп менә командада ничек эшләү турында сөйләнә аларга. Шулай ук төрле кызыклы чаралар уйлап чыгару, үзләре дә менә алар шул чарада катнашып, үзләренә менә практик яктан инде карыйлар, ничек аны оештырырга, нинди рольдә алар үзләрен ничек күрәләр име һәр процесста, менә алан процессында, инде алан вакытында. Һәм инде аннары алар шул күчмә мәктәптән соң узалар төрле әңгәмәләр һәм үзләре теләгән аланнарга баралар әңгәмәләргә һәм инде эшли башлыйлар зур командаларда һәм бергәләп әзерлиләр матур шундый күңелле ял безнең сәлкешләр өчен. Һәм инде менә берничә шундый шарт бар безнең әйдәманнарга. Беренчедән, әлбәттә инде ул әйдәман булу теләге. Чөнки теләксез ерак китеп булмый. Икенчедән, ул татар телен белү, әлбәттә. Чөнки әйдәманнар безнең сәләттә мисал булып киләләр сәлкешләр өчен. Өченчедән, инде балалардан ерак китмәс өчен инде менә сәләтләре булырга тиеш аларның. Чөнки балалар хәзер бик шундый сәләтле, төрле яктан да үсәләр алар һәм инде әйдәманнарның да менә шул сәләтле булу теләкләре булырга тиеш дип уйлыйбыз без. Һәм инде бу шартлардан тыш шулар иң мөһимдер инде. Һәм тагын нәрсәләр? Медицинская помощь. Әлбәттә, алар шулай ук дәресләрдә медик ярдәм турында беләләр, чөнки ничек кенә кая гына бармасак та төрле хәлләр булырга мөмкин. Һәм инде алар белән танышалар, аларны чишергә тырышалар, ансыз эшләү мөмкин түгел. Өстәп китәсем килә, бик мөһим, без аңларга тиешбез. Менә нәрсә ул алан? Ул 18 көнлек шундый зур, бер яктан, икенче яктан бик кыска проект. Һәм беренче көнне әгәр дә бала үз-үзен ача алмаса, анда бик күп балалар, бөтенесе сәләтле. Һәм һәрбер бала үзен күрсәтергә тиеш, менә беренче икенче көнне үк. Һәм менә әйдәманның төп сәләте ул балага беренче икенче көнне менә үз сәләтен күрсәтергә мөмкинлеген булдыру. Нәрсә белән кызыксынасың? Менә мин җырларга яратам. Димәк, менә шул бала сәхнәгә чыгып җырлап күрсәтергә тиеш. Башка балалар бөтен алан күреп, аңа алкышлап, менә ниндидер менә шундый мөхит, шундый кайф булдырырга тиеш. Һәм аннары менә 18 көнне дә аның өчен күңелле итеп үтәчәк, чөнки ул менә башка балалар белән аралаша башлый. Кемдер шигырь сөйли, кемдер җырларга ярата, кемдер белемгә тартыла һәм димәк менә шул бала дәресләр вакытында, чөнки сәләт ул уку-укыту мөхите. Менә уку-укыту процессы вакытында аңа шундый үзен күрсәтергә мөмкинлеген булдырырга кирәк. Менә әйдәманның төп эше, һәм шуңа күрә бер әйдәманга 10 бала гына туры килә. Әгәр дә сәләт аланын алсак, һәм менә димәк бер әйдәман менә 10 баланы тулайым белергә тиеш. Әтисе, әнисе кайдан, нәрсә белән кызыксына, нинди аның казанышлары, нәрсә аңа ошый, нәрсә ошамый. Һәм менә шундый индивидуаль контакт булдырып, менә беренче 2 көнне аңа үзен күрсәтергә мөмкинлеген булдыру. Һәм моннары әлбәттә һәр вакыт, диге татарча әйткәндә, руку на пульсе держать. Менә шул аның өчен әлбәттә балаларны әйбәт белергә тиеш әйдәман, менә Миләүшә әйткәнчә. Әлбәттә ул педагог та булырга тиеш. Әмма аның яше бит 21-22 яшь кенә. Тәҗрибәсе күп түгел. Һәм шуның өчен менә шул ел дәвамында безнең төп эшебез аны менә шундый бик мөһим, бик җаваплы эшкә әзерләү. Әгәр дә аңа инде 30 яшькә булса, әйдәманга
аңа инде авыррак контактны булдырырга авыррак булыр балалар белән, чөнки балаларга 13-14 яшь. Һәм аны балалар әйдәманны әллә ни ерак бер абый, апа кебек күрергә тиеш түгел. Чөнки менә аларның менә шундый шәхсән нидер контакт барлыкка чыкса, менә шул вакытта гына менә шундый нидер күренеш, могҗиза туа һәм алар өчен, алар үзләре өчен сәләтне дә ача башлыйлар. Менә бер сорау туды. Кайбер балалар бик тыйнак була. Һәм алар беренче, икенче көнне үзләрен күрсәтмәскә дә мөмкиннәр. Тыйнак балалар белән эшләү ничек куелган сездә? Тыйнак балалар белән тиге мин әйтеп йөргән түгел, тыйнак кына тиге бик үзе актив булмаган, әмма сәләтле булган балалар белән эшләү тиге яратабыз, рәхәт. Чөнки без бит аларны беләбез алдан ук. Алар бит портфолио туплый. Без алдан белеп алар белән кемдер менә күп кенә кеше алдында чыгыш ясарга әзер һәм үзен күрсәтергә әзер, аңа ярдәм итәргә дә кирәк түгел. Менә барасың дип сорыйсың, ул инде йөгереп чыга. Кайберәүләр белән индивидуаль күзгә күз карап, утырып, сөйләшеп, менә шундый теге йөрәккә, җанга юл табырга кирәк. Менә шул педагогик ситуацияләр, Миләүшә әйткән педагогик ситуациялар вакытында, менә шул дәресләр вакытында, менә һәрбер сценарийны без өйрәнәбез, карыйбыз, һәм анда тагын бер бар бик минемчә кызыклы шундый тәҗрибә, ул пед ситуацияләргә кирип китү. Димәк, ул диге инсценировка форматында була, кемдер бала ролен уйный, кемдер әти-әни ролен уйный, кемдер әйдәман ролен уйный, һәм менә булар ишесе бергә күрешеп, менә нинди диалог булырга мөмкин, һәм һәрбер диалогта үзен ничек син тотарга тиеш. Тиге иң беренчедән, әлбәттә, бала өчен әйбәт булсын дип. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы? Рәхим итегез, Сөембикә журналы. Сөйләгәндә яңгырап китте, йолдызлык аланы кыш көнендә эшли дичәк дигән сүз. Ул быел ук шартлар җәй көн үк әйбәт булачак, заманча булачак дигән сүздәме? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Безнең республикада менә Яшьләр министрлыгы тарафыннан һәм Татарстан Республикасы президенты хөкүмәте ярдәме белән шундый зур программа эшкә кертелде. Ул да булса җәйге базаларны, менә шушы аланнар үткәрелә торган мәйданчыкларны заманлаштыру, аларга ремонт ясау һәм менә шушындый программага безнең йолдызлы аланы да эләкте һәм ул бер елда гына булмаячак, ул әлбәттә зур процесс. Без аны менә хәзер башлап җибәрдек инде. Бу бит инде кичә генә киңәшмә үтте шушы йолдызлы җирлегендә безнең төзүчеләр командасы белән. Бу зур процессның күп кенә өлеше эшләнде инде. Ремонтны башлар алдыннан әлбәттә аның проектын төзергә кирәк, аның дизайнын булдыру һәм аның теге дизайны гына түгел, ул бит киләчәк функционалына карап, балалар нәрсә белән шөгыльләнәчәк шушы үзәктә, аларга нинди компетенцияларны булдырабыз һәм башкалар. Менә шушы процесс инде кузгалды, поезд китте һәм бу җәйне дә үзгәрешләр булачак. Балалар аны күрәчәк, ләкин тулы форматта түгел. Ул менә балалар җәйге аланнарын тәмамлагач, шулай көз көне, кыш көне дә барачак. Киләсе җәйгә инде планлаштырабыз, төгәл, ала берсә яңартылган базада керәчәкбез. Үзгәрешләр төрле көтелә. Менә мәсәлән, без инде шушы безнең балалар яши торган йортларны үзгәртәчәкбез. Барлык кирәкле шартлар йорт эчендә булачак. Анда кайнар су һәм башка кирәкле әйберләр нәкъ менә читкә йөгерү өчен йөгермәскә булачак безнең йортларда. Йортлар җылы булачак. Аны ел дәвамында куллану мөмкинлеге туачак. Әлбәттә, ашхана да шулай үзгәрәчәк. Анда теге булган мебельдән башлап һәм инде шулай ул да кышкы форматка әзер булачак. Уку-укыту бүлмәләре, спорт кырлары һәм башкалар бу инде зур программа төзелгән.
Беренче чиратында менә шушы йортларны караячакбыз һәм ашхананы, медицина пунктын, уку-укыту классларын һәм алга таба күрәчәксез. Һәм инде анда менә юл керү, юлга нәрсә дә булса түшәләчәкме? Анда бит ул проблема бар. Юлда каралган шушы проект эчендә бу җайны хәтта Әниләр эштән беләләр барлык Әлбәттә. балалардан күбрәк bilmiyorum. янәшәдә булган аланга инде менә юл кертелә башлаган, анда эшләр башланган һәм шулай ук булачак. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы тагын? Минем тагын бер соравым бар, менә Тимур сезгә булыр инде ул. Сәләт тормышы ул кайчан тәмамлана дип әйтик инде. Менә бәләкәч бар безнең, аннары сәләт алганнары бар. Аннары әйдәман булырга мөмкин анда, баш җитәк булырга мөмкин. Аннары менә шушы сәләттән чыгып китеп буламы? Менә шәхсән сез нәрсә дип әйтер идегез? Сәләттән чыгып китү минемчә җиңелрәк керүдән. Әгәр дә без проектларны алсак, бар проектлар, конкурслы проектлар, анда керү бик авыр әлбәттә, 10, хәтта кайбер проектларга 15 кешедән артык конкурс бар. Бар әлбәттә ачык проектлар, шул форум кебек, мәсәлән, анда керү бик җиңел. Әмма чыгу бер проекттан тагын да җиңелрәк. Әгәр дә син менә без сәләт мөхитендә булган принциплар сиңа туры килми икән, без әлбәттә, шул татарча әйткәндә, никого заставлять и мучиться, то есть не заставляем аларга туры килми икән. Әгәр дә менә юк, миңа бөтенесе шый, әмма татар телен белмим, белергә теләмим, бигрәк күп татар теле. Ярар, димәк, нужаланма инде. Кайтарабыз, димәк, әти-әнисенә, балага нәрсәгә без аны кимсетә торган ниндидер шартлар булдырабыз. Әйтик, шул ук, һәр кешенең бар үз привычкалары, шулай бит. Аның мәктәптә менә шулай ул үзен тота. Сәләттә аңа бер тапкыр әйттеләр, менә сәләттә үзен шулай тотмыйлар. Син алай үзен тота алмыйсың дип әйтәләр. Юк, аңа туры килми ул. Ул бит нәрсә, ул бит бер моментта үзгәрә алмый. Әгәр дә риза түгел икән, менә шул 18 көндә башкача сәләт принциплары үтәп яшәргә, катнашырга. Шулай ук, димәк, әмма без аны иң башыннан ук әйтеп куябыз, әти-әниләргә дә, чөнки анда сыйфат булырга тиеш, анда мөхит булырга тиеш. Алай булмаса, булмый. Димәк, менә бу аерым бер проектны алсак. Әгәр дә сәләт мөхитен тулайым алсак, ул әле бик яшь, 25 яшь кенә сәләткә. Ул әле башлана гына. Менә башта бер аланнан башланып, менә аланнар системасы һәм ул үзгәрә тора. Менә бер алан бар, киләсе елны бәлки булмас, бәлки яңаны ачып җибәрербез, ул үзгәрә тора. Безнең иң беренче идея булды, ул әлбәттә менә эскә түгел, күбрәк студентлар белән, инде студент булмаган, инде эшли торган яшьләр белән эшләү түгел, яшь балаларга күчү. Менә балалар бакчасы. Һәм безнең бар аерым бер проект, ул менә сәләт проекты, ул балалар бакчасы, сәләт мәктәбен булдыру проекты. Әмма ул әлегә идея буларак тора, концепт буларак тора. Менә ул да булыр дип уйлыйбыз. Чөнки әгәр дә без системалы, стратегик үзгәрешләр булдырырга телибез икән, безнең уйлавыбызча без күбрәк иң яшь балалар белән эшләргә тиеш. Чөнки безнең уйлау рәвеше үзгәрергә тиеш. Һәм менә сәләт менә шул эштә әлбәттә министрлыкка зур ярдәм күрсәтә. Чөнки кичкенә балалардан алып, алар инде 12, хәзер 10 яшьтән алып без аланнарга алабыз. 9 яшьлек балалар бар, әйтик усталар бистәсендә. Алар әлбәттә 6-7 ел сәркеш булып, аннары әйдәманнар булып киләләр сәләткә, инде бөтенләй алар икенче төрле. Һәм аннары кемдер менә сезнең коллегалар буларак киләләр Татмедиага, Татаринформда эшли, медиада. Менә алар инде, әмма алар булыр өчен без
утыртырга тиеш һәм шул орлыкны без бергә тиге үстерәбез. Шуңа күрә менә 25 яшькә җитеп, быел Сәләтнең 25 еллыгы. Бар система кичкенә тиге бәләкәчтән алып, тиге менә алар студент буларак әйдәманнар булып кайталар Сәләткә. Әйдәманнар булганнан соң инде эшкә кереп, университетларга кереп, кемдер килә укытучылар булып. Аннары әти-әни булгач, үзләрен балаларын бәләкәчкә китереп, сәл кешеләр булып катнашалар. Димәк, күп кенә кеше өчен Сәләт ул яшәү, фикерләү рәвеше әйтәсем килә. Һәм ансын куандыра, гаиләләр белән бергә киләләр, катнашалар. Һәм шулай да булыр, Алла бирса дип ышанасыбыз килә. Беренче сәл кешеләргә бит инде хәзер ялгышмасам бер 40 яшь. Шулай бит. Сезгә алар ничек тә булса ярдәм, алар яхшы вазифаларда эшлиләр. Без аларның күбесен беләбез. Алар сезгә ярдәм итәме? Сез аларны җыясызмы? Ниндидер бәлки алар белән дә ниндидер чаралар оештыру планлаштырылмыймы? Форум вакытында безнең бар шундый көн, без Сәләттә булган сәл кешеләрне, әйдәманнарны чакырабыз, килегез дип. Һәм һәрберсенә кемнең контактлары бар, аларга тиге индивидуаль рәвештә шул мәгълүматны җиткерәбез. Кемнең юк, без аны тиге интернетта, шелтәләрдә әйтәбез һәм күп кенә сәл кешеләр 2090 елларда булган сәл кешеләр киләләр, катнашалар, әмма ул бер көн, ул тиге эшлекле форум без аны атыйбыз. Алар бер-берсенә файдалы булсын дип, менә сөйләшсеннәр, аралашсыннар. Әмма дә ләкин тиге һәрберсен карап, син кайда микән, нинди ярдәм Сәләткә күрсәтә аласың дигән форматта без эшләнибез һәм эшләргә дә планлаштырмыйбыз. Алар Сәләткә килделәр, катнаштылар һәм хәзер вакытта менә һәрберсе үз юлын сайлап, профессионаллар булсыннар, үссеннәр, үзләренең балалары белән Сәләткә кайтсалар, менә монысы җитә. Чөнки безнең тиге планнар, Сәләтнең планнары, алар менә шул тиге 5, 10, 20 елга планнар түгел, алар гомумән минемчә менә шундый миссия Сәләтнең, ул шундый тиге яшьләр өчен мөмкинлекләрне булдыру һәм алар белән ниндидер обязательство форматында булдырырга теләмибез. Хәтта мораль яктан да менә шундый хисне булдырырга теләмибез. Ул үзе булачак, кемнең бар менә шундый хисе, мөнәсәбәте, тиге ярдәм итәргә һәм шул ярдәмне хәтта без сизәбез, шул Сәмрух премиясын алсак. Анда әйтик, без җыябыз ел сайын акча күләм премия, һәм без аны тиге бюджеттан акча алып түгел, ә менә кем тели, ул сайтка тиге махсус счетка акча җибәреп, менә шул барлык премияны туплый ала һәм никадәр күп җыябыз, шул барлык акчаны без таратабыз менә шул премияда җиңгән балалар арасында, әйдәманнар арасында. Менә быел ялгышмасам 160 мең сум җыйдык һәм минемчә ул әйбәт, һәрбер менә шул премияда катнашкан конкурсант ул шул 20 меңгә якын премия алды. Менә, димәк, без шул форматта фикерлибез. Рәхмәт. Сорауларыгыз, коллегалар. Әгәр дә сорауларыгыз калмаса, матбугат конференциясын төгәллик. Бик зур рәхмәт, сезгә зур уңышлар телибез һәм әлбәттә инде сездән яңадан яңа аланнар, яңадан яңа проектлар көтеп калабыз. Рәхмәт.